Мәктәпкә корал менән. Башкалаларга 16-нчы гимназияла 9-нчы класс укучысы уенсыз, әмма корал менән мәктәпкә килгән. Буны классташтарын куркыту максаты менән аңлаткан. Бәхеткә зыян күрүсе юк, җинаять эше кузгатылган. Ни өчен укучылар мәктәпкә корал алып килә? Бу хакта һөйләшербез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Мифтахетдин Акулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова. Һаумыгыз. Лилия Рештовна, шулай итеп, тагыла бер сорак теркәлде, кызганычка күрә, бындай сорактар хәзер инде Россиянең төрле өлкәләрендә, төрле мәктәпләрендә мәктәп хәүфсез урын, хәүфсез бала сак урыны булудан туктана димәк. Ысынлап та мәктәп белем менән бәйле, дуслык менән, балалык менән бәйле образ ине. Кызганычка каршы, менә һуң вакытта менә бу күренештәр шул тиклемдә бер хәүф тудырусы, куркыныч образга ишара яһай башланы. Шуның өчен, әлбәттә, менә бу куркыныч күренеш менә һуңгы вакыттагы бәхеткә каршы трагедия менән тамамланмаган, ләкин Россиянең тарихында бит инде, яңа тарихында ундай күренештәр кызганычка каршы күп. Һәм ул бына конкрет бер укытучыны, конкрет ниндидер үзенең классташтарын куркытыр өчен килгән. Бу буллинг эземтәһәләтеләр килешәгезме? Гомумән алганда, белгечләр әйтүенчә, практиктарда буллинг, мыскыллау, одайлы рәвештә, әгәр дә бала укусы социаль изоляцияла була икән, тистердәре белән аралаша алмый икән, насар аралаша икән, уның ысынлап та менә ниндидер был хәлде ул кисерә алмай, өметһезлек аны сулгап алырга мөмкин, һәм ул кайдалыр ул энергияны бушатырга тиеш. Һәм әгәр дә инде уны аңлаган, ярдәм кулы һузган, уның эске күңелен аңлаган кеше булмаһа, кызганычка каршы менә шундай күренештәргә лә алып килергә мөмкин. Ләкин мәктәптә былай балаларның һөҗүм яһавы, башкаларга һөҗүм итүе тик буллингка гына кайтып калмай, чөнки бу ниндидер шәхси травма булуы мөмкин баланың, кешенең тормышында, шулай ук булуы мөмкин. Бәлки ул ниндидер бу бала инде гомән дөйм алганда бул гына баланы исәптә тотып түгел, ниндидер деструктив төркемдәр менән бәйләнеп китерергә мөмкин. Ләкин уларга ла бәйләнеп китүенең сәбәпләре бит тәрәндә. Ул унда эләгеп кенә ниндидер деструктив төркемдәр генә була алмай. Димәк, монда гомумән алганда өлкәннәр арасында ата-әсәләр менән, укытучылар менән бәйле, шулай ук менә янлы контакт, ысын контакт ниндидер кимәлдә югалганды күрһәтә инде. Бына укытучыларның фикере буенча, бу бала кадимге бала булган. Гомумән алганда шул сценарий кабатлана. Кадимге гаилә, кадимге бала, һәм бына шунда көтелмәгән хәл. Димәк, ысынлап та кайдалар ниндидер проблема яшеренгән килеп сыга. Ысынлап та өлкәннәр арасында өлкәннәрне гаепләүдән түгел бул, контакттың булмавы, насараюы контакттың, эске дөньяһына баланың игътибар булмавы. Ул нимә менән яшәй, нинди уйлар менән яшәй, нинди пландар менән яшәй, нинди кисерештәре бар. Димәк, реаль контакт булмаган. Аңларга мөмкин өлкәннәрдә, чөнки ата-әсәләрдә хәзер шул тиклем эшмәкәрлек солгап алды бит. Шул тиклем үзгәрүчән эшмәкәрлек заманында яшәйбез. Һәм бөтен мәнле өлгөргәрәк. Ысынлап та бу вакытта игътибар йетмәве, аралашмавы, бергәләп сөйләшү, һөйләшү, күзгә карап һөйләшү, ул бит үзгәрештәр балала игътибарлы булһаң, ул күренеп тора. Ата-әсәгә лә, укытучыларга ла. Шуның өчен монда менә шул тагыла контакттың, ысын контакттың хөртәюе. Лилия Рештовна, шулай да әйдәгез, бынан 30-40 ел элек булган Совет усурының тәрбиәһен искә алайык. Бына без үскән усурда дип әйтәйек. Шул ук ата-әсәләр эш менән мәшгуль булды. Көне буе улар социализм якты, киләсәк коммунизм төҙөнөләр. Бәлки сынап та ул вакытта ла балаларга игътибар йетмәгәндер. Әмма бына шундый җинаятьи хәлләр күзәтелмәне. Бына бүгенге көндең, бүгенге безне уратып алган
мөхиттең дә тәэсир итүе ихтималмы балаларга? Әлбиттә, менә был икенче фактордыр дип уйлайым. Чөнки монда яшь буын вәкилләренә яңа идеялар кирәк, яңа образдар кирәк, ыңгай, матур образдар кирәк. Кем герое кирәк? Ямгыять өлкә нигезендә гомумән бит инде пионерия булды. Кеше пионер булгас, ул бит үзен кеше итеп тоя. Ул ниндейдер бер зур эш башкара. Ул мөһим икәнен тоя. Һәм бүгенге көндә әгәр дә балалар үзен ошо тормышта ниндейдер роль уйнавын, ниндейдер мөһимлеген тоймаха, улар китә башлайлар. Шул деструктив төркемдәргә, яки кире капмагаршылык, бүтәндә нәфрәт менән яратмай башлайлар, күрә алмай башлайлар. Менә әле берничә ел элек шундый фаҗига булгандан һуң шул бала үзе турасында әйтте инде, шул егет инде интернетта язылган инде газетала нитеп, мин кабахат дип әйтте, бүтәндә күрә алмыйм, нәфрәт. Ул кайдан килә ул нәфрәт? Әгәр дә һин үзеңдә шул системаның бер роль уйнаушы, өлеше итеп тойһаң, һин анда ниндидер. Менә пионерлар битендәлек һәр вакыт әдер. Нимәгәдер икән, бәлки аңламайдардыр, ләкин алар шул тиклем кирәкле кеше итеп тоялар. Шуның өчен бу менә ямгыять өлкәһендә бу бик психология яктан бик дөрес корылган ине. Пионерия, комсомол, һәм бер-береңә коллективизм, бер-береңә әгәр дә кемгәлер игътибар итмәһә, уга шефство була торгайны. Без үзебез мәсәлән Хәзер эгоцентризм. Без беренче класста укыйбыз, безгә 3нче класстан балалар килеп, безгә ниндидер хәстәрлек күрә торгайнылар. Һин бит үзеңне кирәкле итеп тояһың, һәм менә индивидуальлеккә килгәндә һин бүрдең һәм һин индивидуаль үзеңнең генә максаттарың менән, үзеңнең генә тормышың менән яшәйин икән, икенчедән икенче ягыбарының үзеңне генә уйлап яшәгән, һин яңгызсың. Һиңа кыен кешеләр белән бергә булырга, аралашырга, кешеләргә яратырга, хезмәттәшлек итәргә, менә шул төшенчәләр китеп бара һәм менә шуларны мотлак рәвештә нык итеп хатта кайтарырга кирәк. Лириштина тагыла бер фикер ишетелде бу көндәрдә, әгәр дә без был хәл турында күп һөйләйбез икән, без киресенчә ошо проблемага башкаларның, балаларның аеруча игътибарын кыялып итәбез дигән фикердә булды. Килешәһегезме мондай фикер? Әлбиттә, менә бу теге йогышлау рухамак, ул йогы пара бит инде. Менә бүгенге көндә ыңгай яктан үзен тормышка ашыра алмай йөргән яшьтәр, балалар күрәләр бит инде калай кемгә игътибар итмәй. Шуның өчен монда теге күп һөйләүдән дә әллә ни файда юк. Шуның өчен нимә эшләргә? Конкрет адымдар кирәк, конкрет эштәр кирәк. Менә алгоритм кирәк, мәктәптәрдә нисек тот. Мәктәптә гаепләп булмай, чөнки укытучылар да балалар менән эшләйдер. Ата-әсәләр мәктәптә генә гаепләп түгел, мәктәпкә барып, бергәләшеп хезмәттәшлек итһәләр, дус булһалар, улар бергәләшеп бу хәлдә нисек сыгабыз дип, әгәр дә хәтта ул үзенең балаһында булинг күренештәре барлыкка килә икән, күренә икән, ул югырып барып гаепләп түгел. Менә шундый фактлар булды. Әйдә бергәләшеп ниндей сыгы юлдарын уйлаяк дип, тик хезмәттәшлек, әгәр дә үзләре шундай мисал күрһәтһә, өлгө күрһәтһә, менә ыңгай өлкәндәрдә менә төрле конфликтлардан сыгу юлдарының ыңгай матур цивилизованный рәвештә әгәр дә сыгалар конфликтлар һәм уларны балаларына күрһәтһәләр, был әлбиттә ыңгай мисал булыр ине. Шулай кайтыргәрәк ата-әсәләргә әлбиттә баланың эске күңеленә игътибарлы булырга. Менә һорау бирегез үзегезгә, ата-әсәләр, кайткас балагыз һезага менә нинди һораулар бирәһегез, һез аның менән кызыксынагызмы, беләһегезме ул кемде ярата, кемде яратмай, нинди дәресләрдә ярата, нинди дәресләрдә яратмай, кайсы укытучыны ярата, нинди укытучы нимә дип әйткән, нимә өчен, шул турала, нимә ашаның, нимә эстең, нинди билге алдың дип кенә түгел, ул менә мөхитен, аның аралашуын, шулай ук тагыла бер һәйбәт ул үзең турасында һөйләү. Үзеңнең менә балалар кайбердә кадимге бала ине тиләр, һәм бала үзе турасында һөйләмәй, үзенең хис
хистәрен һөйләмәй. Аны бит әгәр дә берәү өйрәтмәһә, нисек һөйләһен аны? Ата-әсә үзенең хистәрен һөйләргә өйрәнһен балаһына. Шулай ук үзенең яшь сагындагы, бала сагындагы проблемаларын һөйләһә. Һәм ул проблемалардан һез әйттегез бит инде, менә без элек безнең дә бит инде мыскыл итүләр, кәмһетүләрне кисереп үстек бит инде. Һәм нисек улардан сыктык, бергәләшеп менә шул ук телевизион передачалар карарга мөмкин, кинолар карарга мөмкин, менә ямһез өйрәк балаһы дигән мультфильм бит инде ул классика, притча, шуны бергәләшеп карап, аңлатып. Буллинг җитмәсәлек, бөтенләй шундый да хәлдәр була тормышта, әгәр дә шундый хәлдәр булһа, менә ошылай торга була, дип, хәтта битеге мыскыл ителгән баланы без йәлләйбез, шул вакытта агрессорларда кайдандыр килеп сыга бит инде. Шул вакытта агрессорда булып китмәгән өчен балаларда. Агрессорда кемдер улар агрессорлар? Димәк, улар үзен боемга ашыра алмагандар, үзенә игътибар таба алмагандар. Минең исләем бер мәктәптә укытканда, эшләгәндә психолог бер бала үзенә һәр вакыт теге провокацион тота инде үзен. Мин нисек ага теге аскыз таба алмыйм, нисек табарга икән? Шунага ипләп кенә әйтә башланым. Ничә булайтаң? Һин бәлки игътибарды шулай итеп үзеңә ялы битәһеңдер дип ипләп кенә тегене кылын тарткайным, теге үзгәрә башланы. Ул юл менән игътибарды ялы битү недостойны дигән тамаграк урыс әйткәндә, шуга ана шул теге тесттар үткәрергә маташалар күп итеп, тест менән генә асыклап булмай. Менә бүгін кына көзгөһөн мәктәптәрдә шундый психологик тесттар үткән балалар. Психологик тесттарды үткәрәләр дә, психологтар шул тиклем шуның менән ултырып ыдалап отчет бирәләр. Шул вакытта баланың күзенә карап һөйләшү күпкә мөһимрәк, күпкә һәйбәтрәк. Әгәр дә берәү шуның эске күңеленә игътибар итһә, зур казалардан котылып калырга мөмкин. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Сынапта бындай каза, башкаса безнең мәктәптәрдә булмаһын дигән теләктәбез. Һәм мәктәп ул һәр вакыт балаларның иң хәвефсез урыны булып калһын. Без бүген Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.